Һәм район бәйрәмнәре эзенә басып, театраль Сабантуй килә. Театраль Сабантуйның тарихы 2005 елга барып тоташа. Әлеге бәйрәм Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тәкъдиме белән Татарстан Президенты һәм Татарстан Мәдәният министрлыгы ярдәме белән уздырыла башлый. Быелгы бәйрәм Апас районында узды. Театраль Сабантуй батыры кем? Бу сорауга хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина җавап бирер. Шау-гөр килә киң болыннар, урман һәм су буйлары. Иртәдән үк кыздырып яндырган кояш астында Сабантуй мәйданыннан Тинчурин, Әкият, Кариев, Чаллы, Минзәлә, Түбән Кама, Буа, Әтнә театры коллективлары уза. Сабантуйны Апас районы башлыгы Рауил Хисаметдинов, Татарстан Президенты карамагындагы Мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Хашимова, Һәм Тинчурин театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов сәламләде. Аллага шөкер, быел бездә Сабантуйлар бик күп, барлык бәйрәмнәрне дә куанып каршы алабыз. Унөченче мәртәбә уздырыла торган бүгенге матур бәйрәм үзенең матурлыгы белән бүген Апас районына килде. Матур бер гадәт буенча, Сабан туй әләмен төрле елларда театр Сабантуеның батыры булган артистлар күтәрә. Бүген алар Тинчурин театры артистлары Алмаз Фәтхуллин һәм Харис Хөснетдинов иде. Театрлар өчен генә түгел, бөтен тамашачылар өчен дә бик зур бәйрәм. Бу бөтен Татарстанның театрлары белән очрашу, артистлары белән очрашу, сәхнәдән генә түгел, менә шулай итеп аларның чын тормышта ничек итеп уйнаганнары, җитезлекләрен күрсәтүләре һәм тормышта иҗат итүләре. Быел без тамашачылар өчен дә уеннар керттек. Күркә җыю уены. Театр җәмәгатьчелеге өчен беренче Сабан туй Биектау районының Әлдермеш авылында үткәрелә. Төрле елларда театрлар Сабан туе Саба, Арча, Питрәч районнарында, Казан, Чаллы, Буа шәһәрләрендә уза. Төрле җирдә булгачтын, төрле төбәкләрдә булгач Сабан туй бер кабатланганы юк, бере дә. Шуңа күрә урыны матур. Театраль Сабантуй, Татарстан дәүләт театрлары арасындагы иҗади элемтәне, бердәмлекне ныгыту, милли бәйрәм Сабан туен популярлаштыру, татар халкының гореф-гадәтләрен саклау үрнәге. Коллегалар белән очрашабыз. Ә минем хезмәт, әлбәттә инде, җырлау. Мин теге арканнар тартып маташмыйм. Бер калыпка салынган тамаша бәлки алдагы елларда башка форматта узар. Идеясы әйбәт, ләкин формасы дөрес түгел миңа калса. Ул театраль булгачтын, ничектер ул башкачарак булырга тиеш. Шул ук уеннар, шул ук чаралар булырга тиеш түгел. Аның аермасы булырга тиеш бит инде. Ул я сүз көрәше булырга тиеш. Артистлар берсен-берсе уздыра, сәнгать әһелләре кашыкка йомырка кабып йөгерә, гер күтәрә, капчык киеп йөгерә, чүлмәк вата. Милли көрәш белән беррәттән, бию марафоны, эстафета кебек үзенчәлекле ярышларда көч сынаша. Тамашачыларга, артистларның үзләренә дә бию аеруча ошады. Тәмам аяктан егылганчы бирешмәде Кариев театры артистлары Алсу белән Булат. Менә бу тандем безгә җиңү алып килде. Без анда партнерлар булган спектакльләр бар, анда безнең биюле спектакльләр дә бар. Шуңа күрә без бер-беребезне партнер буларак тоябыз. Бәйрәм күрке, көрәш ярышлары бик кызу узды. Баш батыр булып, Минзәлә драма театрыннан Нәфис Гайфуллин танылды. Тәкәдән кала кыйммәтле бүләк автомобильгә дә ия булды ул. Киләсе елга театр Сабантуен Минзәләдә уздыру планлаштырыла.